8-нче бүлек. Яңа елны каршылау кичәсе килеп җитте. Инде Мәдинә килми калмас, инде шәт Мәдинә белән танышырмын дип, Хәбир Маяковкага килде. Өмете аны алдамады. Бер почмакка иелеп, көлешә-көлешә сөйләшеп торган кызлар арасында ул Мәдинәне күрде. Күрде дә баскан җирендә катып калды. Хәбир сихерләнгән күзләрен Мәдинәдән аера алмады. Мәдинә бик гади киенгән иде. Өстендә шакмаклы ипанждан тегелгән кофта белән кара юбка. Сибелеп тузгып торган коңгырт чәчләре кыска гына толымнарга үрелгән дә алкалап бәйләп куелган. Ягымлы күренергә тырышып елмаючы кызлар арасында аның йөзе дә әллә ничек артык гади төсле күренде. Ләкин киемнәрендә чагылыш тапкан бу гади йөздә мәхәббәт, гадилек һәм самимилек белән бер рәттән көч һәм ихтыяр да балкый иде. Бу гадилек матурлыкның камиллеге иде. Кинәт Хәбир алдында җир астыннан чыккан кебек Фәһимә пәйда булды. Ул шатлыгын тыя алмыйча кулын Хәбиргә сузды. Ачуы чыккан Хәбир Фәһимәнең кулын салкын гына кысты да туп-туры Мәдинәгә таба атлады. Фәһимә аңа иярде. Кызыксынулары ташып чыккан кызлар аларга борылдылар. Фәһимә яңадан җанланып китте. Хәбирнең алдына йөгереп чыкты да: "Таныш булыгыз, Хәбир, минем дустым, консерваториядә булачак композитор", диде. Кызларның кызыксынулары үзенең апогеена җитте. Хәбир өчен моннан да уңышлырак таныштыруның булуы мөмкин дә түгел иде. Яшереп торасы юк. Ул үзенең консерваториядә укуы, композитор булачагы һәм гомумән талантлы булуы белән эченнән генә булса да горурлана иде. Һәм һич көтмәгәндә аның турында шундый сүзләр. Хәбир үзенә сузылган кулларны кысты. Зур һәм бәләкәй, кытырша һәм йомшак, дымлы һәм коры, салкын һәм кайнар куллар. Нәүбәт Мәдинәгә дә җитте. Ай, бу кулда бөтен галәмнең җылысы, дөньядагы барлык мамыкларның йомшаклыгы тупланган иде. Ул Мәдинәнең кулын озаграк тотып торды һәм күзләрен аның йөзенә күтәрде. Мәдинә каушап, тиз генә кулын тартып алды да, озын керфекләрен күтәреп Хәбиргә карады. Бу күзләр күл иде. Төшеп батуы Хәбир өчен иң зур бәхет булган төпсез диңгез иде. Бу күзләрдә игътибарлы караш кына сизә алырлык уйчанлык һәм моң бар иде. Кызлар Хәбирдән күзләрен алмадылар. Аның ниндидер кызыклы, яхшы нәрсә әйтүен көттеләр. Ә Хәбир сүз башлый алмады. Бәхеткә каршы музыка уйнап җибәрде. Ул Мәдинәне танцыга чакырыргамы юкмы дип торган арада Фәһимә кулын аның иң башына куйды. Хәбир карышмады. Алар танцевать итүче парларга бәрелгәләп, әйләнә башладылар. Фәһимәнең шатлыгы эченә сыймады. Ул әле кояш кебек балкыды, әле уйчанланды. Ул үзен соңгы очрашуда булган сүзне бөтенләй белмәүче, аңа һич катнашып булмаган кеше шикелле тотты. Шик-шөбһә тулы күзләренең һәр керфегеннән мәхәббәт акты. Музыка тынды. Алар Мәдинә басып калган почмакка килеп өлгерәлмәделәр, танго башланды. Аннан падеиспань һәм яңадан вальс. Фәһимә Хәбирне ышкындырмады. Хәбирнең Мәдинәгә таба карануы Фәһимәне үчектерде генә. Ул бөтен осталыгын, бар булган сәнгатен эшкә җигеп, Хәбир әйләнәсендә тулганды. Әле ап-ак тешләрен күрсәтеп елмайды, әле йөзендә сөйкемлелек саклау кирәклегендә онытмыйча уйчан кыяфәткә керде. Ул үзен Хәбир белән әллә кайчан таныш, үзләренә генә билгеле интим серләре бар кеше кебек тотты. Әле галстугын тарткалап куйды, әле ниндидер чүп алган булып Хәбирнең пиджагына кагылды, әле йөзен җитдиләндереп егетнең колагына юк-барны пышылдады. Хәбир Мәдинәгә караса, ике араларына кереп басты. Хәбир Мәдинәгә сүз катса, икенчегә борып җибәрде. Һәрбер танцы залының үзенә күрә кафер почмагы була. Анда башкаларны күзәтүдән тәм табучы, танцевать итә белмәүче яки белсәләр дә, теге яки бу сәбәп аркасында утырып, вакыт үткәрергә мәҗбүр кызлар җыела. Алар кемнең кемгә күңеле төшүен, кемнең кемгә гашыйк булуын күзәтеп, күрәзәлек итеп утыралар. Аларның очлы күзләреннән бер генә нәрсәдә ышкына алмый. Шундый бер төркем күптән инде Хәбирдән күзен алмый иде. Тәҗрибәле күзләр әлбәттә эшнең серенә бик тиз төшенделәр. Шуның өчен алар Хәбир белән Фәһимә арасында барган астыртын дуэльнең финалын көттеләр. Дуэль озакка сузылгач, эш пошуга тардылар.
Бәхетләренә каршы, җайын туры китереп, Хәбир Мәдинәне тангыга чакырды. Кәфир почмагына җан керде. Алар танцевать итүче парга ымлап, бер-берсенә төрткәләшеп алдылар. Өстендәге күлмәгеннән ташып чыгарга җитешкән бер юаны, иснәргә дип ачкан авызын да ябарга онытып, Хәбиргә текәлде. Хәбир белән Мәдинә кәфир почмагы турысына килеп җиткәч, борчылу белән: "Каралы, Роза, гашык егетләр нигә шундый тинтәк кыяфәтле булалар икән?" дигән җитди кызыксыну белдерде. Хәбир бу сүзләрне ишетте. Аларның үзенә кагылуын аңлаудан чырае тагын да тинтәгрәк төскә керде. Ләкин бу тинтәклектә җир йөзенең барлык бәхетләре чагылган иде. Ул аның белән бии. Кочагында хыялы белән күптән инде кочкан Мәдинә. Ул Мәдинәнең тын алуын ишетә һәм аның сулышы катнашкан һаваны шифалы бальзам итеп сулый. Хәбир Мәдинәгә эндәшә алмады. Ләкин бу дәшмәүдә Моцарт симфонияларына лайык әһәң, Чайковский әсәрләренә тиң хис һәм дәрт бар иде. Музыка тынды. Хәбир үзеннән алдарак атлаган Мәдинәнең терсәгенә кулын тидерер-тидермәс баштагы урынга килде. Алар танцевать иткән арада Фәһимәнең башы авырта башлаган булып чыкты. Ул Мәдинәгә нидер пышылдады да, пирамидон эчәм дигән булып, китә башлады. Мәдинәне дә үзе белән чакырды. Хәбир кыюланып Мәдинәнең кулыннан тотты. "Сез дә китәсезме?" "Әйе, тагын керерсезме?" Мәдинә керәсен-кермәсен үзе дә белмәстән иң башын сикертеп куйды. "Юк, сез керегез. Тиздән сәгать 12 тула, яңа ел җитә. Керерсез бит?" Мәдинә җавап биреп өлгөрмәде, икенче кулыннан тарткалап торган Фәһимә ихтыярына буйсынып китеп барды. Хәбир төшендә энҗе күргән, кулына тотарга өлгөргәнче уянып киткән индус кебек басып калды. Мәдинәне ай күрде, кояш алды. Хәбир тиз генә киенде дә, өенә кайтып китмәсен тагын дип урамга чыкты. Ул Мәдинәне озата барырга уйлады. Мәдинә кайтып китәргә тиешле тротуар буйлап арлы-бирле йөренә башлады. Өстенә вак һәм коры кар бөртекләре кунды. Бит урталарын салкын чиметте. Урам буш иде. Бәхетле кешеләр бу минутларда өйдә утыралар, кәсәләрен тутырып яңа ел көтәләр. Кайдадыр радио уйный. Гадәттә булмаган, тынлыкка чумган урамнарга Кремль курантлары суккан аваз таралды. Гимн яңгырады. Диктор: "Яңа ел, яңа бәхетләр белән кадерле иптәшләр", дип котлады. Шәһәр өстендә кызыл һәм яшел ракеталар күренде. Хәбир битен якасы эченә яшергән килеш йөрде дә йөрде. Эченә салкын үтеп бетте. Минутлар гаять акрын, гаять иренеп саркыдылар. Гүя яңа ел башының бәхетен һәм ачысын кешеләргә тамчысына хәтле ичеп бетерергә мөмкинлек бирәләр. Сәгать 1-2 тулды, 3нче ярты булды. Мәдинә күренмәде. Кинәт Хәбирнең күңелендә өмет чаткысы кабынды. Бәлки, Мәдинә тагын танцы залына кергәндер. Хәбир йөгерә-йөгерә тулай торакка керде. Сулуы кабып, танцы залына менде. Ләкин Мәдинәне дә, Фәһимәне дә тапмады. Аңа Фәһимә белән бер бүлмәдә торучы Тамара Шорохова очрады. Хәбирнең Мәдинә белән кызыксынуына каршы ул: "Алар йокларга яттылар инде", дип җавап бирде. Аннары елмаебрак карап торды да: "Ике куян артыннан куып, берсеннән коры калмагыз, чибәр егет", дип өстәде. Яңа елны каршылаганда нәрсә эшләсәң, ел буе шуны эшләп торырсың, имеш диләр. Халык йоласы Хәбиргә күпне вәгъдә итми иде. Ул бар сагышын йөрәгенә тияп кайтып китте. Булай соң кайтуы гомерендә беренче булганлыктан, Хәбир әнисеннән уялып ишекне акрын гына ачты. Гаҗәпләнүенә каршы, Биби Җамал апа йокламый. Гаилә альбомын карап, өстәл янында утыра булып чыкты. Ул үзенең бу шөгыле белән бик мавыккан иде булса кирәк. Улының керүен абайламый да калды. Күргәч, ярамаган эш өстендә тотылган бала шикелле каушап китте һәм Хәбирнең кечкенә чакта төшкән рәсемен тиз-тиз яшереп урыныннан күтәрелде. "Бик озак йөрдең, улым", дигән борчылуны да, карының ачыкмадымы дигән сорауны да белдергән тонык күзләре белән улына текәлде.
Ләкин Хәбир әнисенә күтәрелеп карамады, оялды. Сүзсез генә бүлмәсенә узды да чишенә башлады. Ана ишеккә килде. Ашыйсың килмиме, улым? Җавап ишетелмәде. Бибиҗамал апа тагын бер авык басып торды да, гөрсөлдәп төшкән авырлыктан карават пружинасы шығырдап куюны ишетте һәм Хәбирнең урынга ятуын аңлап, кире өстәл янына килде. Аяк өсте килеш улының рәсемнәрен карады. Шул рәсемнәргә карап, Хәбирнең бөтен үткәнен күз алдыннан кичерде. Нинди йомшак, нинди ачык күңелле бала иде бит ул. Кай арада гына үсеп җитте дә, ничек кенә шулай кырысланып өлгөрдө соң. Хәбир боз кебек туңган кул аякларын җылыту өчен юрганын башыннан ук бөркенеп ятты да, әле генә булып үткәннәрне анализлый башлады. Аңа авыр да һәм рәхәт тә иде. Авыр, чөнки күз тегәп көтөп алган очрашу шундый кыска булып чыкты. Рәхәт, чөнки ни генә дисәң дә, ул Мәдинә белән таныш. Ул хәзер аны теләсә кайда очратып исәнләшә, туктатып сөйләшә алачак. Бу исә кечкенә генә булса да җиңү иде инде. Хәбир хыялларга бирелгән килеш йокыга китте. Хыяллар татлы төшкә тоташты. Төшенә Мәдинә керде. Баскан сайын шығырдап торган карлы урамнар буйлап алар бик озак йөрделәр. Бибиҗамал апа иң башына салган иске мамык шәленә төренеп, һаман өстәл янында утырды, һаман уйланды. Кайларда гына йөрде икән бу бала? Кемнәр белән генә төн үткәрде икән? Кинәт Бибиҗамал апа сискәнеп китте. Ябылып җитми калган ишектән улының саташып сөйләшүе ишетелде. Мәдинә, китмәгез әле, Мәдинә! Ана акрын гына ишек янына килде. Үрелеп улының йөзенә карады. Ул йөзгә оялчан һәм ялварылы елмаю чыккан иде.